Хөрмәтле Нурлатылар, сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлыйм. Яңа ел узып баручы елга йомгак ясау һәм киләсе елга бурычлар билгеләү ул. 2023 ел җиңел булмады. Ул безнең алдабызга бурычлар куйды, безне сынады. Ләкин бергәләшеп проблемаларны хәл итү юлын эзләдек. Шәһәр һәм район үсеше өчен эшләдек. Төрле өлкәләрдә матур үзгәрешләргә эрештек. Социаль объектлар ачылды. Ел дәвамында юлларны төзекләндерү буенча эш дәвам итте. Торак төзүгә аеруча игътибар бирелде. Авыл хезмәтчәннәре бик яхшы эшләде. Кече һәм урта бизнес үсте һәм ныгыды. Шәһәребез һәм авылларыбыз матурая, социаль өлкә үсә. Узып бара торган елда Нурлат районның тагын да динамиклы үсүе өчен мөмкинлекләр салынды. Буларның барысы да безнең уртак эшләребез нәтиҗәсе. Кадерле дуслар, мин сезгә шатлыклар, сәламәтлек һәм яңа елда иминлек телим. Безнең уртак йортыбыз Нурлат районы киләчәктә дә гел алга барсын. Яңа ел белән.